бик зур рәхмәт сезгә вакыт табып килгәнегез өчен, әңгәмәгә вакыт тапканыгыз өчен. Һәм инде хәзерге вакытта үз заманда сез бик популяр җырчы идегез. Сезнең җырларыгыз да бик үзенчәлекле иде. Башкаларыныкына бер дә ошамаган иде. Халык сезне яратып кабул итте. Менә хәзерге вакытта сез юкка чыктыгыз, ишетелмисез, күренмисез дигәндәй җырларыгызны халык ишетми. Һәм хәзерге вакытта ниләр белән кызыксынасыз? Ничек яшәп ятасыз? Нәрсәләр эшлисез? Баштан исәнләшергә кирәктер инде. Исәнмесез. Бүгенге көндә мин инде җырдан бөтенләй кирегә тартылмадым. Җыр белән шөгыльләнәм, җырлар язылам. Ул бит инде җыр язу, ул ана Алла Тәгалә биргән. Аны туктатып булмый. Ул килә. Шул исәптән инде югалдым дип мин чын мәгънәсендә әйткәндә концертлар куярга минем кешем җитми. Шуңа күрә концертлар белән пока шөгыльләнгәнем юк. Булай инде кемгә кирәк, тамашачылар кем мине инде чакыралар, әйтик банкетларга, анда туйларга. Әле менә бу коронавирус белән бит инде ярты ел туйлар да булмады, туган көннәрдә дигәндә. Шуңа күрә булай банкетларда, туган көннәрдә инде чыгыш ясыйм. Әнә сез таксида эшләгән дип әйттеләр, 15 елдан артык, бик зур вакыт бит инде. Сезне клиентларыгыз таныйлар идеме? Сезгә бик кыен түгел идеме бу вакытта? Баштан бит инде вакытта минем копейка машинасы, әле олы кыз туган гына вакыт 99 елларда акча кирәк булгач, ул вакытта бит инде колхозда гына түгел, гомумән бөтен җирдә бартырга бирделәр бит инде зарплатаны. Акча кирәк булгач, менә мин вакытта авылда тора идем, Ямаширмәдә, Биктау районында. Шулай Казанга килеп, Казанда таксовать итәдер. Ул вакытта мин кеше белмидер. Аннан соң инде 2005ләрдә ул тукталып торды. Такси бит ул әйтмән, ул бит ничектер үзен бер кирип китсән, ул үзенә тарта, ул уже буш вакытым була икән, рульгә утырып чыгып китәсе килә. Ул бит бер караганда тере акча да керә инде, дөресен әйткәндә, финанс яктан да. Икенче караганда аннары кичке Казан, матур Казан. Кемнәр белән генә очрашмыйсың, кемнәр генә утырмыйсың яңа, нинди генә үзләренең тормышларын сөйләп бирәләр алар, потому что алар сине белми, алар эшләрен чишәләр дип әйтим. Такси шулай инде. Хәзер менә бүгенге көндә такси эшем ташладым. Буш вакытымда бәрбер ничектер идән машинага утырам да чыгып китәм, әзрәк булса да хотя бы кибеткә кирлек булса да акча эшләп кайтып була инде. Шул. Әле тагын сез хәзер өйләр төзи башлагансыз икән, әйме? Төзелеш эшендә эшлисез. Менә шул хактыктан дип инде ул эш кирәк бит. Менә һәрбер адәм баласына эш кирәк, акча кирәк, ашарга кирәк. Мин инде һәр вакыт әйтәм, без ашау өчен эшлибез, эшләү өчен ашыйбыз дип Шуңа күрә эш булганы Алла Тәгаләгә әле бик рәхмәтлемен. Эш биреп тора. Һәрбер эшкә ияләнәсең инде, өйрәнәсең. Шул. Димәк, Наил абый, җырлап кына акча эшләп булмый, җыр белән генә акча эшләп. Шуңа бүтән эшләр. Беләсезме, минем ничегрәк әйтим, җырлап акча эшләп була ул, әгәр дә синең үзеңгә тыгырга, дөрес әйтмәдем инде, үзеңгә менә ротациягә, анда әйберләр, как реклама, әгәр дә үзеңгә кертерлек, үзеңнең син капиталың булса, әгәр дә үзеңгә баштан тыгып, бер тиен кертмичә 10 тиен алып булмый дип әйтәләр бит инде. Шуңа күрә була инде акча эшләп җырлап, анысы сүздә юк. Кайбер мин әйтәсем килми инде, кайбер артистлар бар бит инде, безнең җырчыларыбыз бар. Легендар җырчыларны әйтмим, бар инде шундый җырчылар, кемгәдер жалынып барып, спонсорлар анда белмим, мин акча сорый белмим. Мин кешедән әҗәткә акча сорап ала алам, булай миңа булышыгыз әле, спонсор булыгыз әле дип Шуңа күрә үземнең эшләгән акча минем пока үземнең гаиләмә китеп бара. Күбрәк шулай инде, күбрәк шулай. Әнә сез әйткән булгансыз, машинаның тавышыннан аның нинди детале эшләмәвен беләм. Сез машинаны бик яхшы беләсез, Наил абый. Ремонтлау белән шөгыльләнәсез. Гышат сервиста эшләдем мин, җырлап бу ничегрәк булды инде ул. Иң беренче бит мин җырлар яздым кешегә, җырчыларга. Аннан соң инде шулай бер җыр язып
Рустам Абысарбаровқа яздым да, мен аны аңа бердім. И шуны жырларға теге, жыр язған кіші бетінде ол жырны үйрете жырларға, жыршыға. Мына шулайрақ жырлап, былайрақ теге жыршы өзінің әйбірін айтайын, фикірін деп айтайын. Как бы сказать, на шул вақытта меңа әйтіп қарадылар, Наил өзін жырлап қарамайсың масын деп енді. Шуннан біздің енді шул Ақсу тіркімі бар еді, әлі де бар ол егетлер білән біз қаман хабарда тұрабыз. Шулар белән бергә җыелышып, минем жырларны аранжировать итеп, шайтыр башлап җибәргән идек. Бик күңелле проект булып чыкты ул. Теге үзебезгә дә ошады теге. Аннан соң Себерләргә барып, иң беренче мине инде күбрәк менә Себергә минем беренче дискларым китеп, аннан шул ялгыз талым җыры, ул бит инде теге кемдер бәхет эзләп киткән. Аның эштәлеге шундыйрак бит. Менә шул Себердә 15 концерт аншлаг ясап кайткан идек без. Үзебез шушы группа белән, полностью бүтән группа белән барып, вакытта инде теге җегетләр дә аяк терәп миннән акча сорамадылар. Теге инициатива бергә булгач, шундый күңел иттергән, шундый заманалар булган инде, аны сагынып кына сөйләргә. Как бы, менә шулай җырлап киттем дә инде. Аннан соң безнең теге җегетләр үзләре инициатива биргәч инде, теге акча күп кирәк булмагач, шулай Казан теге районнарга, авылларга чыгып, шулай итеп үзебезне күтәргән идек. Наил абый, менә җыр турында әйткәч, сез әйтегез, заказга җыр язам дигез. Хәзер дә язасызмы? Күпмегә төшә менә, сез күпме акча аласызмы? Заказга жыр язып була аны. Но ул ничегрәк әйтим, күңелдән чыкмаса жыр, ул хит булмый. Менә, например, сиңа жырчы алып килә текст. Ол текстны син укыйсың. Ол синең күңелеңә кермәсә, әгәр дә ул сине әзрәк булса да, теге кастәннәре чыгармаса, или күзләренә яшь китермәсә, аңа жыр язып булмый. Хәзер бит инде күбрәк менә эстрада миха теге бер карап барам бит инде. Майдан каналыннан да, TMTV-не татар жыр язып була, әгәр дә шынап тұрда менә шулай хит булса. Кемгә ничек инде? Бар бит инде әзрәк теге чыкмаган җырчыларга инде, алар үзләренең, алар бит инде тоже минем шикелле теге акча теге эзләп табып, ничектер эшләп алалар бит инде, аларга инде әзрәк бәян ичерәсен. Теге яшерен батырын түгел инде, 5000-нән башлана инде ул. Әгәр дә аның бит әле тагын правовой бар, теге авторский правалар бар. Әгәр дә исключительно бирәсең икән инде, ул кыйбат. Ул инде 70 меңгә дә төшәргә может, 100 меңгә дә төшәргә может. Әгәр дә не исключительный бирәсең икән җырчыга, ул бит не исключительный, алар бит гомер буе сиңа түләп баралар анда. Әйтик, 1 тәңкә, 2 сум, 3 сум, бәр не исключительный ул инде һәр вакыт шулай. Теге әзәзләп теге җыйла. Исключительный булганда син уже бөтен кешегә бер тапкыр бирдең, разовый. И все, ул уже синеке түгел, 70 ел буена. Вот. Наил абый, мәҗлесләргә, банкетларга чакыралар дигез. Менә ул сез бер җырлап кайтып ничә сум аласыз? Кешесенә карап. Ничә кешеләрне сайлап була? Менә яшь бар. Күбрәк миңа күбрәк чыгалар, менә минем бит инде реклама юк, мине телевизорда күрсәт, минем телевидениедә мин юк. Миңа чыгалар, например, дуслар аша. Дус әйтә, Наил, бар инде, барып кайт инде, или теге, менә мин шул туйда булам, әйдә минем өчен теге бүләк итеп килеп җырлап кит дип, менә шулай инде. Шуңа күрә бөтен нәрсә шуннан тора инде. Бәя теге Кеше мәсәлән, мин шалтыратам, сез ничә сум диячәксез? Бер сума бар? Бер выход 5000. Бер выход 5000, 3-4 җыр 5000гә төшә инде. Эстрада турында сөйләп киткәч, тагын сораулар дәвам итик. Эстрадада дусларыгыз бармы сезнең? Конфликт булганы бармы бер кеше белән, җырчылар белән? Гомумән эстрадада дус булдылармы сезнеңчә? Мин лучше дөресен әйтим инде, булай теге артистлар белән бик каты җырчылар белән аралашмыйм мин. Минем санаулы гына дусларым бар. Анысы да теге баянист Илнур Саттаров. Аның белән инде без һаман, аннан соң Нияз Сафиуллин. Булай инде теге бөтенесе белән
бітінісі білән связь бар, телефоннан сөйләшәбез инде. Ол дуслар бит күп булырга тиеш түгел. И булмый да ул. Хәзер үзеңә үзен ышанмый торган замана хәзер. Шуңа күрә дус кына түгел, сине теге иң якын кешең дә теге алдалап предавать итәргә мөмкин. Найра бу, менә сез үз вакытында Шәшкә белән бик матур дуэт булып җырлап йөрдегез, аны халык шулай ук яратты. Әмма дә ләкин бер кисәк кенә югалдыгыз. Һәм Шәшкә хәтта язып та чыкты, Наил абый, Наил Табанаков мине кыйнады дип. Бу менә сез моңа ничек карыйсыз? Менә сезнең фикерегез. Бу дөрес хәлме? Ничек булды бу хәл? Нигә сез менә шулай кинәт кенә аерылып киттегез инде? Хәзер аралашмыйсыздыр инде. Юк, аралашмыйбыз. Мин нәрсә дип әйтим инде? Аңа просто уңышлар, җырласын. Мин сәбәбе нәрсә дип, мин шунда бастырып, мужик була торып, хәзер кешене яманлап тора алмыйм инде, шулай бит. Аңа кирәк түгел. Мин бер кешегә дә шәкеллек теләмим. Ләкин гаеп сездә булмады дисез инде. Әллә икегездә дә бар. Может, икебездә дә булгандыр. Теге һәрбер артистта ул миндә звездный болезнь юк дип әйтәләр. Һәрбер артистта була ул. Звездный болезнь була ул. Аңа күрә менә ул вакытта әгәр дә тотып калсаң үзеңне дип әйтәм инде. Анда уже булырга может. Мин әйтмим, әйтәм бит. Мужик була торып, мин монда басып кая кешене яманлап тора алмыйм. Шул. Әмма дә ләкин димәк сез Йолдыз Шире белән авырдыгыз инде. Булды безнең. Яшермим. Минеке дә булгандыр, Шәшкәнеке дә булгандыр дип әйтәм. Шуңа күрә теге без бит инде бер тиен акча тыкмыйча, теге үзебезнең аппаратура, үзебезнең кеш белән полный заллар җыя башлагач, үзегез уйлап карасаң, эйфория була бит инде һәрбер кешедә. Шуңа күрә теге булгандыр. Бу күтәрде дип әйтү дөресме? Ну, акыллы кеше андай бер язмый бит инде. Ләкин язылды бит ул. Ну, yazıldı. Benim Ali ondan sonra özümden solo konser oldu bit. Temçüründe. Olanda çakırılgan kişi tügülü bitin şeşke kilip jırlap gitti. Yesi eğer de mi yani şun hatlı kimsitken iken nəsə kilirge teyişi onda. Demək hәзер sizin белән аралашмыйсыз барыбер килсә дә. Аны сезгә җырлап сорап müracaat. Yo, min әйтәм бит, мен аңа бер аңа гына түгел, вообще бер кешегә дә яшәклек телисем, теге яманлык телисем килми. Потому что һәрбер кешенең үзенең юлы, үзенең бәхете дигәндәй, шуңа күрә рәхәтләнеп эшләсен, җырласын. Әгәр дә ул миңа, например, килә икән, теге җыр сорап манда или может сорамастадыр. Ну, әле мин язган җырлардан башка, что теге шуның хәтле ак китәрлек җыр җырлаган ишкәм юк алмый. Шуңа күрә сорыйм да инде. Наил абый, менә сез бит инде шуны популяр дуэт булгач, нигә кире кушылып китеп булмады микән? Шулай сез бит әйтәсез, дошман булып калмадык дисез, улар концертыгызга да килгән. Кире кушылмадыгыз барыбер. О, кирәк булмады инде. Кирәк булмады ул. Наверное, Алла Таала шулай иттергәндер инде, потому что бер-беребездән арганбыздыр инде без ул вакытта. Теге ул бит, ну, дуэт булганда ул, например, син әгәр дә семьялы кеше түгел икән, ул бит инде бер син һаман бергә, һәрбер концертта бергә, уже бер-береннән туясың бит инде. Ул мин теге ышанмыйм, что менә бүтән дуэтлар, алар семьялы, гаиләле булсалар да, что алар кычкырышмыйлар концертларда. Мин аңа ышанмыйм. Ау? Минем бит инде улы кызыма 21 яшь. Көнләшү булгандыр бит барыбер, бер шәшкә белән. Yo, минем как яраткан хатыным андай бер юк. Теге, чтоб юк. Яхшы, тагын Оксана Новикова белән ничек булып бетте ул хәлләр? Ну, Оксана Новикова белән теге мин бит инде бер тапкыр авыз пешкәч, теге күпме уже теге менә шул шәшкә белән дә бит инде күпме акча финансиягы түгелде бит инде ул вакытта. Теге уже продюсер булып Оксана Новикованы алгач, аңа җырлар биргәч, просто теге ышамады, что ул минем җырга, минем рөхсәтсез клип төшерде. Әле ул клип төшерелде как реклама. Әйтмим инде компанияга, потому что судлаштык, авторские права ул миңа түләде. Түләде барбыр, Да, суд теге минем якта чыкты инде суд. Димәк, ул клип хәзер действительно түгел, ул
Yok, ол бит сразу алынды, ол контактта ғана қойған уланы. Хәзер саң белән аралашмыйсыздыр? Yok. Yok. Хәзер үзегез продюсер булып эшләргә теләгегездә юлындаймы? Тағын бір әңгәмәнең башына киләм, әйтәм мин сиңа. Продюсер булыр өчен, опять же, акча кирәк. Ол кешене күтәрер өчен акча кирәк, әйме? Шуңа күрә кемгәдер барып, акча сорап, менә мин әгәр дә эшләрим продюсер булып, например, әгәр дә мин үземнең капиталым булса, мин продюсер булып, сезнең белән дә даже эшләрим, сезне дә күтәрерим, сездән дә йолдыз ясап була. Потому что хәзер заманасы шундый, интернет, телевидение килдерәсең. Әйтәм бит, ул телевидение ачасың, анда кемнәр генә юк. Ләкин җырлый белмәгәнне тыңлыйсы килми бит әле уңайлабый. Ничек җырлый белмәгән? Ну, җырлый белмәгән, это же компьютер все делает. Компьютер бит, программалар. Сезнең татар эстрадасына хәзерге ничек фикерегез нинди? Безнең эстрада хәзер нинди стадияда димме? Ошыймы сезгә җырчылар ничек? Бүгенге көндә менә кичә генә әле Хәмдүн апаны күмделәр бит инде. Менә ул бик зур югалту булды. Мин бик хөрмәт итәм аны. Вот. Шуңа күрә хәзерге эстрадада, ну, минем инде кумир Зөфәр Билалов. Мин аны кичкенәдән теге яшь үсмер чактан инде аның җырларын тыңлап үскән кеше. Кызлардан инде, хатын-кызлардан шулай Зәйнә апа. Яшьләрдән инде менә молодецка Иркә. Она вообще молодец, она трудолюбивая, шаба, җигерә, малайларны җыйды, бәйрәм ансамбле бит инде. Вот. Уразова тоже менә һаман чыгып калмый бит. Һаман тырыша, ниндидер яңалык кертә, яңа җырлар. Но шунысы бар, җырларны басып, ключ әйтеп җибәрәсең, аларның бөтенесе бер төрле. Ни өчен бер төрле соң? Потому что, ну, как бы сказать, мин уйлыйм аны, что, менә, например, чит каналны кабызалар, аранжировщиклар, музыка, аларга инде музыка шый. Аранжировка ясаганда бер 3-4 нотаны үзгәртәләр дә, татар пентатоникасын кертәләр дә. Менә сиңа татарча яңа җыр була. Әмма сез Иркәне әйтеп киттегез бит, димәк сез Иркә яклы. Күптән түгел Иркә белән конфликтка кергәндә каршылары. Ике фронтка бүленделәр. Бөтенесе Иркәне гаепләп чыктылар нәрсәдәдер инде. Менә сез ул конфликтны күзәттегезме? Сез Иркә яклы бит инде, башкалар ни? Юк, мин андый бергә бик кысыласым килми. Bildim, ишеттем, конфликтны да белдем. Но Дөрес әйбер дип уйлыйсыз? Yok, мин әйтәсе сүзем шундый. Просто рәхәтләнеп эшләгән кеше, тырышып эшләгән кеше, ул үзен күрсәткән өчен, ул просто бүтән артистларның көнчелеге генә. Көнчелеге димәгән. Иркә молодец, мин карап торам, әйтәм бит, Инстаграмда менә постоянно карап торам. Тырыша, әйтәм, нормально. Сез менә шул телевидениедә ротация кыйбат дип әйтәсез, әйме? Радиода аны бөтен җырчылар шулай әйтәләр. Сез шуңадыр күренмисез дә, менә халык онытыр дип курыкмыйсызмы? Менә шундый курку хисе юкмы сездә? Әллә инде сез бөтенләй битарафмы моңа? Ничек уйлыйсыз? Баштан авыр булды инде. Авыр булды. Да, баштан авыр булды. Хәзер инде ияләнер. Ну, таныйлар. Таксида жүргәндә инде тоже беренче вакытларда уже концертлар белән җырмый башлагач, таксига кирип утыралар, таныйлар. Неприятно было. Аннан соң инде кеше бит ияләнә, аюны да биргә өйрәтәләр бит, шуның шикелле ияләнәсең инде. Әмма бит сәхнә кешесенең һаман сәхнәдә буласы килә. Сезнең андый теләк Бар инде, ничә булмасын. Яшерми, бар. Чыгасы килә сәхнәгә. Анда уже чыккач ук син бит үзеңне икенче кеше итеп хис итәсең. Менә ниндидер шундый сәхнәнең үзенең энергиясе бар. концерт программагыз көтелмиме? Киләчәктә. Үзегезнең сольный программа. Ну, эшлисе килә. Яңа җырларым да күп. Аларны эшләтергә, аранжировка эшләтергә пока. Ну, опять, менә шушы интервьюны карагач, бөтен кеше әйтәчәк инде Наил Табанак һаман җылый, акча юк дип. Ну,
Шуңа, ну, Шуңа килеп шуңа тирәләй ничә тәсең. башка концертларда сезне чакыралармы? Солянкалар мәсәлән безнең ел дәвамында булып килә. Барс медиа белән бәлки алар сезне бәлки бүтән кешеләр концертларга чакыралармы? Бөтенләй менә шундый чыгышлар. Халык сезне кайда күрә ала? Мин әгәр дә теге туп-туры дөресен әйтәм. Әгәр дә мин теге бүтәннәр янында арт якны сыртып җыри белә торган кеше булган булсам, бәлки чакырырлар. Мин кешегә җалына белмим. Яратмыйм яндай бер кешене дә күтен сыртмыйм. Шуңа булмый инде. Яхшы, Найла аңлашылды. Менә сәхнә кешесе бит инде бар, иҗат кешесе. Аны ватып булмый бит инде күңелдән. Ул иҗат кешесен без бераз сәерләп дип әйтәләр. Менә сез үзегездән сәер әйберне күрәсезме? Авырмы сәхнә кешесе, иҗат кешесе булган? Biz çın dürüsünü әйтәм. Biz akıllı kişiler түгел. Çın icatlı kişi o, çın менә. Мин кичкенәдән беләдем, теге әти белән комбайнда помощник булып эшләгәндә, комбайнда утырып барасың бит инде. Менә шул двигатель тавышына даже җырлап барасың. Менә ул киләдер. Шуңа күрә без акыллы кешеләр түгел. Сезнең белән яшәргә Менә авыр. Нидән менә сезнең кәефегез үзгәрә? Үзгәрә. Кәеф тә үзгәрә. Бар инде мин вообще мен хатыңа теге һәйкәл куйырым, конечно. Мин Нинди сәер якларыбыз бар? Авыр китерә торган дип әйтәсез бит. Кем белгән? Ну мин күбрәк яратам, если миңа теге авыр булса, мин бер үзем калырга яратам. Каядыр, да, бер каядыр китеп, анда такой. А булай инде теге идә инде яратмый, что мин белән сөйләшмиләр. Теге әгәр берен салып җирсәләр инде, миңа тоже уже Депрессия дигән нәрсә бармы сездә Найла абый? Иҗат кешесендә күбесе шулай әйтәләр бит инде. булды, депрессия булды. Ничек чыгу юлын таптыгыз менә? Бу сәхнәдән киткәч тә булгандыр ул. Ну шуны әйтәм бит, шул вакытта булды депрессия. Ничек дип миңа 12 ел буе хатын бәбиеп кайтмады, олы кыздан соң. Мин сәхнәдән киткән вакытта как раз безнең икенче кызыбыз туды, Дилия. Менә ул туу миңа күбрәк булышты инде. Менә яңа кызыбыз, аннан соң олы кызым да теге әти дип торгач, менә шул балалар. Ну шулай дип әйтә. Найла абый, әмма шул иҗат кешеләре күбесе әйткәне бар, теге аракыга бирелде, депрессиядан чыктым диеп. Менә шундый начар әйберләре була инде. Әнә сезнең андый нәрсә булмадымы? Хәмергә Минем җырлый башлаганчы булды ул хәл. Җырлый башлаганчы мин ой, ну теге Хәмер белән дусмасыз әле дә. теге нәрсәгә яшереп торган мин мужик кеше. Теге бәйрәмнәрдә, анда или каядыр дуслар белән булганда эчәм. Эчмим дип әйтмим. Ну алкаш түгел инде. Ну заманасы булды да, эчеп алдым. Җырлаганчы әле ул. Җырлап менә бу сәхнәдә менә бу китү вакытында булдымы, соңыннан эчеп менә шулай депрессия сәхнә аркасында эчте. Юк инде сәхнә аркасында арак эчеп инде гаилә белән кычкырышып, сугышып ятып булмый бит инде шулай бит. Арак эчтеңме инде сине обязательно ниндидер синең хатының да яратмый, сине бер кеше яратмый бит инде. Мен шулай бит. Обязательно сугышып, кычкырышып ятырга кирәк бит инде. Сездә андый хәлләр булдымы гаиләдә? Тавык савыт ваттымы чатырмы инде ул? Ничә булмасын инде ул, бөтен кеше була. Бөтен кешенең проблемасы булар. Бөтен кеше ничек дигән. Мин бәхетле из-за того, что мин Аллага шөкер, миңа Алла Тәгалә биргән, менә әле сезнең белән шушында басып торам, сөйләшеп торам, әйме. Теге аяк колым исән. Минем булды депрессия шундый вакытым, бер дус малай миңа әйтте. Наил ди, мин сине ди алып барып күрсәттерим бер детдомга ди, андагы балаларны ди. Син аннан соң әйтерин ди. Синең гырт аяк колың исән, син нормальный. Теге булдыр, теге тырыш булдырырсың, ничектер чыгырсың. Шуннан соң минем 12-та концерт булды. Мин шул 12 концертына шул теге кыяш балалар дип әйтәләр бит. Да. Шул детдомга барып, аларга
bir avtobusluk бесплатный билет беріп, аларны концертқа келіп, концерт қарадылар. Менің концертта болдылар. Аны енді мен ол уақытта айттылар, нешепсіз интервьюда айтмадың аны. Мен ол уақытта нешіктір меңа мақтану шекілі тыйылды ол. Ну, қазір енді айтам, потому что менің уже ол бір іштен шыққан нәрсе. Наиләбет алын, менә шул 90-нчы елларда сезне группировкада торган дип әйтәләр. Дөресме? Менә бу еллар сезне нәрсәгә өйрәтте? Бу бит инде аерым бер еллар, бу бит тормышның бер этабы. Аны менә сызып ташлап булмый ул һаман да сездә. Siz anda turdunuzmu чыннан да? Һәм бу нәрсәгә өйрәндегез? Ауыр вопрос енді бұл, конечно. Ол вақытларда анда болмаған кіші болмағандыр енді ол, бітінісі болғандыр деп айтам. Көп қонақлар ішәдік енді. Кешірілә торган гынамы соң? Білмейм. Бір алды тағыла өзі біле. Нинди гынамлар соң, мәсәлән? Әйтеп булмый. Кімдір азаплап, кімдір жылатып, кімдір әнесін жылатып, малай арқасында, шынды ерақ. Жоқ, енді ақша талау деген әйбір жоқ, ол уақытта бетінде кішіден ақша таламайлар. Нәрсә дип азапладыгыз соң сіз аларны? Бүтін әйбіріне бітінде сөйлеп бітіріп болмай. Бұлай, ол уақытта бетінде талау. Как бы сказать, илінің таралған уақытты бір кішіге бір нәрсе керек түгіл. Шындай хәлләр болды. Ничек ул группадан чыга алдыгыз сез? Ничек исән калып менә? Жыр. Жыр? Только жыр. Ничек сезне чыгардылар? Аннан бит тизгә чыгып булмый. Мен қызға 3 яш толғаш, ол қызға мен айттым, жігітлер, шулай. Ну, шушы жыр болыш дейін. Әлі де менің бар, андай кішілер арасында танышларым. Алар ничек яшәп яталар? Бейбет яшилер. Алар ха бітінсі бизнесмен. Кеше үтерешләр андай нәрсәләр күп. Жоқ. Жоқ. Юк, башка кешеләрне үтергәннәре. Жоқ. Нәрсәләр булмады. Жоқ. Анысы мен Алла Тағала саклады. Аллаһка шөкер. Гаиләгез турында сөйләп китегез әле. Менә хатыныгыз белән сезнең мөнәсәбәтләрегез ничек? Сез әйтәгез, сез минем белән бик авыр дисез. Ол мені яратмый да ничек яши торгандыр менің белән. Яшибез, Аллаһка шөкер. Бу инде шаяру болды. Яратмаса яшәмәсе инде минем белән. Мине түзмәсе дигәндә. Хатын менә ничә ел инде аның бердә изелми стаж ДРКБда эшли. Ничек медучилищені бітіріп келген, шунда ДРКБда эшли. Ала кызым КУИда оқый. 4-нче курста. Алла берсе тагын. Следователь. Кішкене қызым инде мәктәптә, 3-нче класста, музыкальный бір елға алдан секірді. Слух отличный, тавыш изумительный, көзгенә тия күрмәсен. Сольфеджио уже нотный диктантларны субханалла әйтәм бит, менә бір елға секірттілер. Мақтанып әйтә алам. Демәк, сезгә ошаган. Таланты бар. Аны кызы да мен ашаган, анда тавышым атыр, но ул җырлый теләге юк. Сез балаларыгызның сәхнә юлына китүен теләр идегезме иҗат юлына? Булышыр идем. Әгәр дә кешедә шундый сәләт булса, әгәр дә минем балада шундый сәләт булса, Исемнәрен ничек тәмамлап әйтегез әле? хатыным минем Гөлнара, олы кызым Наилә, кичкенә кызым Дилия. Әмма Гөлнар апа, ничек уйлыйсыз, нәрсә әйтә алыр иде сезнең белән яшәү барышында? Күңелле вакыйгалар күбрәк булганмы? Әллә менә шундый яндыра торган вакыйгалармы? Ничек уйлыйсыз? Сез бәхетле итә алдыгыз микән? Шул сорау. Анысына мин әйтә алмыйм инде. Анысының үзегенә әйтә алам. Мин кая әйтә алмыйм. Мин яратам инде аны. Чын-чынлап яратам. Әллә бу хыянәт дигән нәрсә булмадымы? Сез бит инде барыбер күп җирдә йөргән кеше. Матурлыкны күргән кеше, теге чит матурлыкка кызыга бит инде
kişiler var bir şit нәрсе. Sizde андай нәрсе bulmadı mı? Яшьлектә belki. Теге хатыңа менің енді теге измене еткенім болмады. Яшьлектә инде. Ол енді болмай тұрған хал түгел, бола тұрған хал. Әлі біз бүйтті, тем более біздің ауыл Қазанға жақын. Біз енді har vaqt Qozonda bunda sivilizatsiyani ko'rib o'sdik degan so'z. Şol. Naila bu ne siz o'zingizning boy deb ayta olasizmi? Ne ishlaysiz bitimda ko'p ishlaysiz. Demak, jirlova qaraganda boshqa ishlarda kirim ko'proq. Sizning oyga necha so'm ishlay olasiz? Yo'q, men boy deb, men o'zimni boy deb ayta olmayman. Men boy tugul, men maddiy yoqdan endi. Ishlaganimiz poka jidib bor, Allohga shukr, bolalarga jetdi, osharga jetdi. Siz fatirda turasiz, aymi? Ila yurt sog'lig'ingizni Bizning ikki yurtimiz bor. Boy xayrchilar biz. Yurtingiz o'zingiz solib chiqqan yurtmi? O'zimiz solib chiqqan yurt tugul, ko'p ilish kiritgan yurt. O'zimiz endi ondan so'ng. Demak, siz o'z yurtingiz bilan Qozonda yashaysiz. Yo'q, biz Qozonda bunda fatirda turamiz. Bizning yurtlar birisi Orshada, birisi Bekdorda. Naila bu yıl endi pandemiya shari bilan, koronavirus bilan uyda o'tiruv bilan shunday kishi bilan aralashma bilan o'tib ketdi. Sizda bu shar narsaga yurakdi? Siz balki ishda bilan endi burilishlar bo'ldimi? Dunyoga qarashingiz o'zgarish bo'lmadimi? 2 ay семья bilan ayrim turdik. Şol pandemiya arkasında. Benim bir hatun DRKB'da kompüter tomografiyada işliyor. O напрямую kontaktiрует. Bağlarına hep gelirler, COVID bilen. Şu an göre biz ayırım turdik, чтобы benim әтей ылы yaşta аңа эләкмәсен дип куркып уйнамасын. Хатынның әнисе чөшендә әби аңа эләкмәсен дип куркып, шуңа күрә без тирле якта булды. Но koronavirus şuna buluştu. Avulda işler көбейе, вакыт җитмидер, авылда işler көп эшләнде, авылда булдым. Анан соң инде безнең бит банкетларны илә булмагач, стройка тукталды. Шул коронавирус вакытында бит инде сатулар әзәйде. Вот. У вакытта инде мозавытта эшләп алдым 2 ай ярым. Вот. Мына хәзер инде жаңадан шул стройка белән шабашник бар инде. Акча эшләп буламысың төзелештә? Эшләсәм була, эшләмәсәм юк. Naila bu яңа җырлар бик күп дидегез. Аларны якын киләчәктә ишетеп булачакмысыз? Allah bilsə, indi o mənim mечта дип әйтим мен, теләк шундый зур теләгем. Яңадан инде bir konsertный программа ясап, иске җырларны яңартып, концерт эшләп аласым килә инде. Алга таба нинди иң зур хыялыгыз бар? Иң зур хыялым? Тормышта. Балаларым үсеп җитеп, анакларымны күрсәм, кияүгә биреп, шул иң зур хыял. Анакларым күрәсем килә. Шуңа каршы Алла Тәгалә бирсә гомер. Менә тормышта күңелне тырнап торган үкенечегез бер нәрсә бармы? Ялгышмы, менә шундый тырнап торган. Менә шуны эшләр идем дигән. Бар. Нәрсә, нинди вакыйга? Сериалсың? Çox siliyam. Ләкин бар. Бар. Нәрсәгә бәйле икән әйтә алмыйсызмы әле? Юк. Нәрсә белән, гаилә белән, сәхнә белән? Юк, сәхнәдә түгел, гаиләдә түгел. Яшь вакытта булган. Яшь вакытта булган. Яхшы, Наила абый, бик зур рәхмәт сезгә шундый кызыклы, дөрес, ихлас әңгәмәгез өчен. Бер нәрсәне яшереп тормадыгыз. Вакытыгызны Менә зур рәхмәт сезгә алга таба да халкыбызны менә шулай югалмыйча, аны үзегезне оныттырмыйча җырлагыз, иҗат иттегез. Халыкка сез әле дә кирәк. Рәхмәт ясыз сезгә бик зур. рәхмәт.